Чора тәбрикләүләрдән башланды. Яшармы ишеләр, чәчәкләр таратты. Район башлыгы бәйрәм белән кутлады. Ниндидер бик бош юллар булганда, ниндидер сорауларыгыз булганда, может быть, просто сөйләшәсе килә, дәйме, может быть, күптән хат килмәгәндер, или күптән шалтыратты. Нәрсә генә булмасын. Без инде һәрвакыт монда, менә шуңа күрә без һәрвакыт сезнең белән сөйләшергә, бергә булганда инде ничектер авырлыкны да кичерергә җиңелрәк. Рузаль Минхажев хәрби операция зонасына 6 тапкыр барган. Рузальның максаты егетләргә ярдәм итү, терәк булу, бердәмлекне күрсәтү. Райондашлар, якташлар ярдәме белән ул гуманитар ярдәм итә. Мөслим егетләре белән күрешеп, аларга якыннарыннан сәламнәр, күчтәнәчләр тапшыра. Бүгенге заманда да суга тимерүләр, ачлыклар бар икән. Һәм мин горурланып кайттым. Безнең чын мөслим егетләре бүгенге көндә безнең тынычлыгыбыз өчен, безнең тормышыбыз өчен көрәшәләр. Әниләргә мин чын йөрәктән рәхмәтемне җиткерәсем килә. Сез чын геройлар үстергәнсез. Рузаль Минхажев мобилизацияләнгән райондашларыбызның балалардан килгән хатларны кадерләп саклауларын билгеләп үтте. Рузаль егетләр белән очрашу мизгелләрен бәян итте, шигырьләрен сөйләде. Шул рәвешле хатын-кызларны елатты да, елмаерга да мәҗбүр итте. Әниләрнең һәркайсы аңа рәхмәтен җиткерергә ашыкты. Һәр чыгышны алкышларга күмде. Егетләр белән төнне каршы алдык, блиндажларда кундык. Һәм мин шунда уйлап утырдым. Рәхмәтем шушында үзебезнең мөслим егетләрне алып килеп бер баян, гитар тавышлары тыңлатырга дип. Һәм инде кайту белән сезнең барыгызда белән минем авылдашым Илдар Абысардиев кайттым. Ул инде бер сүзсез риза булды. Шулай итеп аның белән менә бу соңгы 6нчы барганда инде бергә бардык. Шул рәвешле әниләр күз яшьләре аша балаларыннан килгән хәбәрләргә сөенүен белдерде. Бәйрәм бүләге итеп Рузаль китапларын таратты. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре җырларын бүләк итте. Очрашу чәй табыны артында дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.